җиргә кем китерә? Уянды да тамчы тамды, әй сөенде, әй шатланды. Җиргә мин китердем. Кара килде, горур биектә. Мин килдем, карлар китә. Җиргә мин китердем. Гөрләвек тә җырын сузды. Челтер алга узды. Җиргә мин китердем. Умырзая көртне ачты. Аяк өсте торып басты. Җиргә мин китердем. Аңа каршы күкрәде. Мин кузгаттым җиргә мин китердем. Тургай әйтте, мактасыннар, сайравыма шатлансыннар. Җиргә мин китердем. Чиби чыкты, кыбык тишеп. Бик вакытлы булды ничек. Җиргә мин китердем. Җәеп якты канатларын, яз үз сүзен кабатлады. Тамып килдем, җырлап килдем, үзем килдем. Иң биектән барсын күрә, елтыр, кояш көлә. Яз язмышын тик ул белә, дәшми генә Шәүкәт Галиев.